Киләчәкне күз алдына китерү өчен үткәнгә әйләнеп кайтырга кирәк. Шәһәрдәшебез Рифат Бадретдинов нәкъ әнә шулай эшләгән. Ул Советлар Союзы чорында кирпич ясау оешмасында хезмәт куя. Оешма ябыла, әмма Рифат ага үзе уйлап тапкан технологиясын кайчандыр булса гамәлгә ашыру хыялы белән янып йөри. Менә безнең заводтан шул калган хәрбәрләре генә калды истәлек булып. Рифат Бадретдинов 90-нчы елларда кызыл кирпич җитештерелә торган вакытларны сагынып искә ала. Барысы да яхшы гына башланган иде ди ул. Рифат Бадретдинов оешмага уникаль технология тәкъдим итә. Булгатканда балчык барабанга ябышмый, ә кирпич шома һәм чыдам килеп чыга торган булган. Әмма 1998 елда җитештерү темплары кими башлый. Тора-бара оешма бөтенләй ябыла. Әмма әлеге җитештерүне яңадан торгызып була ди проект авторы. Янда, конечно, яхшы команда булса, финансы ягыннан яклау тапса, мөмкинлек бар. Шундый кирпич любой иске Совет заманындагы кирпич заводын реконструкция ясарга мөмкинлек бар. Бу технология ярдәмендә кирпичнең бәясен 30%-ка кадәр киметеп була. Биредә киптерү камерасы белән каршы агым технологиясе кулланыла. Җитештерү өчен теләсә нинди балчык ярый. Элек производствода 7 кеше эшләгән. Энергия да күп сарыф ителмәгән, сыйфаты да яхшы. Моны кирпичне төзелештә кулланучылар да раслый. Шул кирпичтән иң беренче мунча чыгардым. Аннан соң баска шушы кирпичне кулландым. Аннан соң гараж сала башладым. Гаражның оска өлешенә шушы кирпичне куйдым. Менә хәзер 20 елдан артык вакыт үтте. Бу кирпичләр гаражның кадәр әйбәт хәлендә саклана. Менә бу миштән калган кирпич. Миш эчендә эшләп булды, сүтүдән калган кирпич. Тагын шушындый хәлдә менә бер җирдән итмәгән, атылмаган. Ешинатта шаулар өлгерде. Энергообеспечение буенча балчык әзерләүдә 10 киловатт китсә, бүтән производстволарда 30 киловаттан күбрәк китә. Хәзер Рифат Бадретдинов әлеге җитештерү технологиясына патент алган. Әлегә илдәге җитештерүчеләр аның белән кызыксынмый. Әмма Европадан инде тәкъдимнәр дә килә башлаган. Әмма Рифат Бадретдинов әлеге проектны Россиядә гамәлгә ашыру ягында. Бу технологияны кулланган очракта оешмалар икътисади авыр чорда түбән бәядән төзелеш материалы җитештерә алыр иде. Фәридә Сабирҗанова, Константин Величко, Ленар Султанов, Яңалыклар.